Bizning Türküm 23 yılның 24 февралендә оешты. Безнең группада 500-гә якын кеше бар. Без шушы халык белән төрле группаларга җибәреп инде үзебезнең ссылкаларны, шуның акчалар җыеп, шул җыелган акчаларга хәзер 17 Урал тәгәрмәче, 6 КамАЗ машинасы һәм УАЗ машинасына күп тәгәрмәчләр җибәрдек. Җегетләргә ут бирү өчен генераторлар алып җибәрдек. Ышкылар, инструментлар, стройматериаллар алып җибәрдек. Аларга маскировочный сеткалар үреп җибәрдек. Бик күп төрле размерда инде. Аннан соң рациялар җибәрдек хайран гына җегетләргә. Шул бөтенесе дә халык көче белән бергә эшләнелгән эшләр инде булар. Хәзерге көндә халыктан кемдә газ кулланылып калган газ баллоннары бар, шуларны җыеп, газ печләре ясап узатырга менә шушы араларда китәргә тиеш инде җегетләр. Кешеләр керәләр группаларга, безнең ссылканы алалар да, группаларга керәләр, карап баралар, безнең күпме акча кергән, күпме расход, нәрсә өчен тотылган, бөтенесен группада күрсәтеп барабыз инде. Көндәлек. Әти-әниләр булган заказларны, менә шуны сорадылар, моны сорадылар дип безгә хәбәр итәләр. Biz тырышабыз инде аларның заказларын канәгатьләндерергә. Ошо әйберләрне аларны без җибәрмибез. Без әнә шул основной общий тәгәрмәч кирәк машинага, машина булмагач, аларга ашау ичүдәгән бая припаслар дагы бөтенесе дә үз вакытында барып ирешми бит. Шуңа күрә без тырышабыз тәгәрмәчләрне, аларга запас частьларны җибәрергә тырышабыз. Основной шундый. Менә хәзер аларга бит инде кирәк маскировочный сеткаларга. Алар бер урында гына тормыйлар, икенче урынга. Табигать тәм һаман бит үзгәрә. Менә хәзер башта яшел, хәзер инде көзгә керде, көз төсләре белән ясап җибәрергә кирәк. Менә хәзер кыш нанасу дип әйтик. Без материалларын алабыз дагы. Менә хәзер төрле клубларында җыелып, халыкны җыеп, бердәм булып, шунда бергә булып үрдерәбез. Үрәләр, җегетләр, кызлар, апалар, абыйлар, бөтенесе тырышалар. Рәхмәт. Иң зур маскировочный сетканы сатышта үрдек. 15 метрга 20 метр. Ансы Запорожьега китте, Илсуз авылы җегетенә. Шул тырыша халыкта бик зур рәхмәт. Безнең ярдәм итү төркеменә кушыла аласыз. Ярдәм группасында бөтен кергән акчаны, бөтен расходларны, бөтенесен чеген күрсәтеп куеп барабыз. Хөрмәтле авылдашлар, райондашлар, хәзер көннәр салкыная, җегетләрнең кулларына, аякларына җылы носки бияләйләр белән ярдәм итсәк әйбәт булыр иде. Анда бит сугышта кемнәрнеңдер газиз балалары, сөекле ирләре, газиз балаларның әтиләре, шуларга ярдәм кулыгызны сузсак иде. Егетләребезгә хәер дугада булыйк, барсы да исән-сау үз өйләренә әйләнеп кайтырга язсын. Мин шушы ярдәмләшү группасына акчалата ярдәм иткән барлык кешеләргә дә чиксез рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык, семьяларыгызга тынычлык, иминлек телим. Барыгызга да бик зур рәхмәт.